Аңға рәхәт идел ярларында, шық жемелді милеш япрағында, елмаялар гәлләр балында, ошылар сайрый яшел куакларда, яшел матурлыгы турында, ошылар сайрый яшел куакларда, яшел матурлыгы турында. Минем хәлләремне, минем хисне, идел дулкыннары сөйли төсле, алкын идел үзе тели төсле, минем белән кайдаш булырга, ошылар сайрый яшел куакларда, яшел матурлыгы турында, ошылар сайрый яшел куакларда, яшел матурлыгы турында. Хәтерләтеп дулкын уйнауларын, уйный минем якты хыяллар.